Hayırlı tevlik vakiti yaratkan dostlar. TNTV kanalında Yaşlık Tavışı tapşırığı başlanıp gide. Min Güzel Salavatova sizning bilan matur kliplar qarab, rahatlanib yol itarga hazır. Başlaymiz. Bu atnada bizning hit parad 8-chi bosqichdan boshlanib ketdi. Anda shap duet turnashdi. Haligi kishilar turli yerda rahatlanib jirlay ola. Sizda qarab o'tingiz ali. 8-chi bosqichda Ramil ham Ramila Xayriddinovlar. Baxıtıma gözlər değməsin. Yıllar işitirlər ayılıb dündə. Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli eytirlərə qurqan. Bəxtıma gözlər şilleri de yüreklerini sağnu sağış bilen bilmesin. Sen melek eminim bəxtimsin, bəxtime gözler değməsin. Yıllar işitirler ayılıb dündə. Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli eytirlərə qurqan. Bəxtimə gözlər değməsin. Jay aylarınız şın көңілдән rahat һәм күңелле үтә дип бер дә шикләнмим. Ләкин җайның бик тиз үтеп китә торган гадәте бар. Шуңа күрә ял итеп калырга да онытмагыз. 7-нче урында Эдуарда Магдеева.
6-нчы баскычтан атлаган мәлдә Илнур исемле җырчы егетне очраттым. Озак кына клибына карап торгач, сезгә дә күрсәтергә булдым. Каршы алыгыз, 6-нчы урында гел кызык клиплар төшерергә яратучы Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кушлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар кисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Үзеңне әз генә булса да ничек бәхетле итим икән дип сорасалар, җавабым гади. Иртә белән тырышка ТНТV каналын кабызып куясыз да, җырлар тыңлап, клиплар карый-карый, барлык эшләрегезне эшлисез. Кәефләр дә күтәрелә, өйдә дә чисталык барлыкка килә. Ә 5-нче баскычта Илдар Идиятуллин. Бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне.
булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Дуслар, TMTV каналы белән тәүлек буе бергә буласыгыз килсә, безнең сәхифәләребезгә рәхим итегез. Экранда чыккан QR-кодка телефон камерасын юнәлтсәгез, безнең булган барлык социаль челтәрләргә эләгәчәксез. ВКонтакте, YouTube, Рутуб, Telegram сезне көтеп тора. 4нче баскычта безне Лилия көтә. Каршы алыгыз, Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Birinchi ishlikka da kelib jetdik. 3-bosqich bu atnada Radik ismli yigitga keta. Boqir medallarini topshirib, shin ko'ngildan 3-bosqich bilan qutlaymiz. Qarshi oling'iz Radik G'aliyev. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Yashigalli dunyolarning qadr-keylarin bilib, dunyoya min ko'rib yashik, birga yilmayib kulib. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Siz bulmuk hem sizlerge selam birik dostlarga Hayırlı yol tilep falik Gözün kitken kuşlarga Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Yashigalli dünya matur, do'stlik qadrin bilib, do'st tuğanға sağlık tilab, birga yilmayib kulib. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Düşürmekçi ko'ngillarni yashigil olg'a qarab dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Dushmaniga tugil do'stga da umid qo'yishga yorar. Яшьлек тавышының bir җирен яратып битермим. Ул да булса тапшыруның азагына якынлашуы. Ләкин тәртип буенча шулай кирәк икән, бер нишләп тә булмый шул. Моңсуланып тормыйк, ә икенче урынны каршы алыйк. Сезнең алдыгызда Эльвир Габдуллин. Ошып, бу тагы бер көз җитсә бит, әллә ялтып кайтабыз эш биткәчтән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эш биткән. Ярар, аларса балыкка киттем. Çaklarda unutabız hislerini İkimiz iki pışmakta uzdırabız kişilerini Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık Yurtta olmasın ömürler yüllerde yanarlık Şunday matur aylık işler birge yıldız
bilip yaşayık Uzmasın yalğız kişiler Bulsun barı oralarda Süyülü oynar tisiler Şunday motor aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık Şunday motor aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yoksa uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık Yoksa uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık Хәзер караган клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Güller işitirler Aylı günde Min yaradan sine bilmesin Yüreğim delirdi İşlettin ikensin Yoklağım görülür Anlatmada, sıvıtmada İki yürek arasın Canlardağı sağışlarını Bәхет nurlu kaplasın Lekin yaralamagına Yandırma yüreğimni Belirsen eli anlarsan Benim de yüreğimni Hallerim benim yaxşı Hıyallar benim yaptı Duyal meni yüreğimni Hislerim dolu baktı Düşürmekçi көңілләрне Яшигел алыға қарап Düşmanıға түгел досқа да Болмай қайшақта ярап Шундай мотор Айлы кешеләр Бірге йолдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Җиңүчене игълан итәр вакыт килеп җитте. Әйдәгез, бергәләп каршы алыйк, шатланыйк, көлик һәм алкышлар бүләк итик. Яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Валерий Назаров. Уйкайларым минем уқтай болса Кириліп те атыр яным юк Бала шақны өлеп сағынсам да Кири қайтырғына әмәлі юк Бала шақны өлеп сағынсам да Кири қайтырғына әмәлі юк Сау бол бала шағым Сау бол яшьлек таңым Сау бол минем бұ дүнияда Қайтмай тұрған яғым Сау бол бала шағым Сау бол яшьлек таңым Сау бол минем бұ дүнияда Кері қайтмай тұрған яғым
юлын байкап кына киләм. Мин бу җирдә бары узармын. Күңелкәем ярасыннан беләм. Матур сүздән кара уямам. Күңелкәем ярасыннан беләм. Матур сүздән кара уямам. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Үскән генә җиркәемнең кадерләрен генә мин беләм. Сагыш туманында адашканда балачагым сиңа мин киләм. Сагыш туманында адашканда балачагым сиңа мин киләм. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда китмей торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Бу атнага яшьлек тавышы тапшыруы азагына якынлашты. Мин Гүзәл Салаватова сезнең белән саубуллашып торам. Киләсе атнада күрешербез. Яме?